Хәерле көн. Без ЭПИП беренче татар музыкаль комедиясын прокатка чыгаруга багышланган матбугат конференциясенә чыгылдык. Безнең кунакларыбыз Татар кино оешмасы директоры Айтуганова Миләүшә Ләбип кызы, музыкаль комедияның режиссеры Рахимбай Илшат Рафкат улы, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры Пискунов Артем Олегович, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисасы Салахова Резда Нурислам кызы. Беренче соравыбыз Миләүшә Ләбиевна сезгә инде. Бу комедияны башлар, аңа керешер алдыннан сез нинди максатлар куйган идегез һәм бу прокаттан сез нинди нәтиҗәләр көтәсез, нәрсәләр фаразлыйсыз? Ой, рәхмәт. Хәерле көн, исәнмесез? Барыгызга да татар телендә сөйлибез бит инде, әйме? Әйе, сорауларны телдә бул. Аңлыйсызмы татар телендә? Сорауларны телдә була, шул телдә җавап Яхшы, бу бирегез. сорау татар телендә, шуңа татар телендә җавап бирәм. Әйе, без иң беренче чиратта менә бу ЭПИП башта мюзикл дип әйткән идек инде, ниятләр шундый булган иде, ләкин ул мюзиклга азрак барып җитмәде, ләкин музыкаль комедия дигән жанр ул бик популяр һәм без менә шул музыкаль комедия дип хәзер инде аны әйтәбез. Иң беренче чиратта Илшат Рахимбай белән сөйләшкәндә без шулай сөйләштек. Бу абсолютно прокат өчен ясалган комедия һәм монда бернинди дәүләт акчасы юк. Шуңа күрә безнең максат хәзер прокатта күпмедер акчаны кире кайтарырга һәм менә шул эксперимент, бу амбиция булды инде безнең. Бу эксперимент ничек нәрсә белән бетәр? Менә хәзер инде 12 ноябрьдән прокатка чыккач карарбыз. Ләкин монда сәбәпләре бар инде, үзегез дә аңлыйсыз, чөнки хәзер кинотеатрларда 50% кеше генә керә ала һәм карый ала. Шуңа күрә әлбәттә инде монда мәсәлән калган икенче фильмнар белән чагыштырганда бәлки менә сбор дигән әйбер инде акча бәлкем азрак җыелыр. Ләкин максат шундый. Безнең сорауларыбыз әле булыр. Алгатта дәвам итик. Илшат, сезгә сорау менә монда профессиональ булмаган актерлар катнаша бит инде, алар белән эшләү ничек булды? Гомумән менә фильмны төшергәндә нинди шул исәптән дип әйтик инде профессиональ булмаган актерлар катнашты. Алар белән эшләү ничек булды? Гомумән бу фильмны төшергәндә сез нинди ничек керештегез һәм ничек узды бу фильмны төшерү? Бәлки аларның үзләреннән сорарбыз. Аларга сөз җитә. Рәхмәт. Шундый мәзәк көтелгән иде бугай. Әлбәттә, андый авырлык әлбәттә булды. Профессиональ булмаган актерлар белән эш итү, әмма Миләүшә Ләбиевна ягыннан да, минем яктан да әлбәттә без шундый ул әсәй буталар ул. Весы. Үлчәүне аңлап, алдан аңлап, әлбәттә фильмда безнең профессиональ актерлар да катнашты. Ул менә безнең Тинчурин театр актерлары, шулай ук Зөлфия Валиева, Рөстәм Гайзуллин һәм башкалар. Һәм алар белән бердәмлектә эш итү ниндидер авырлык тудырмады һәм икенчедән әйтәсем килә, фильмның стиле, фильмның жанры менә шул җырчыларның актер амплуасында булуын күздә тота иде. Ягъни алар анда ничектер сәер булып күренмәде. Гәрчә анда булса бик драматик моментлар, аларның теге шундый күңелен ачып, чын үз рольләрендә, үз амплуаларында булган вакытлары булса да, без тырыштык ул моментларны әйбәтләп төшерергә һәм миңа калса булып чыкты сыман. Һәм алар да һәр очрашуда ул кызлар шуны әйтәләр. Без ачыла алдык, ниндидер яңа күзлектән үзебезгә карадык дип әйтәләр. Һәм но чәчләр кыелды инде ансы. Чәчләр кыелды, конечно. Шуңа эшләпә киеп йөрим мин хәзер, но нервымны ашадылар бу кызлар, әйтергә кирәк. Чөнки аларның шундый бер гадәтләре бар. Сәер, алар менә ничә штук? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Как минимум 9, да? Бу әле теге нормальный булганнар гына 9. Анда нормальный булмаган кешеләр дә бар иде. Алар бөтенесе бергә сөйләшә башлыйлар. Сразу.
Менә аларга мәсәлән берәр сорау туа икән яки берәр проблема туа икән, алар шундый ук әйләнәләр режиссерларга, продюсерларга, сценаристларга, операторларга, ут куючыларга, тавыш режиссерларына бөтенесе бергә сразу әйләнәләр дә и бөтенесе шулай итеп сөйләшә башлыйлар. Һәм аларның бит тавышлары еще шундый матур, кайбер чакта булгалый, яңгыраулы һәм менә түзәргә туры килде инде. Түздек татар киносы дип менә чәчләрне агарта төшердек. Поэтому исән калганыбызга менә әлдә шөкер итеп, шул әлмәт съемкаларыннан соң шатланып яшибез, Аллага шөкер. Рәхмәт, фильмны карамаганнар өчен тизерын күрсәтеп алдык, танышу өчен. Призыв все ближе. Для одних это возможность отдать долг родине, а для других потерянный код. Айтуганов здесь проживает? Hürmetli tamaşaçılar, hayırlı iş, isen misiniz? Әлмәткә билет бармы? Siz Mıhayın İldar'dır. Яңа баянчыбыз Илдар Амиров. Баттар, автобус этләргә кирәк. Happy Band Ensemble. Безнең клуб аерым бер тарих инде ул. Әлеге мәчет иде. Аннары монарасын кисеп, дуңгыз абзары ясадылар. Анда кәбизде ашарга ярамый. Кичерешләрме? Şirketi bunu. Enstrümanlar hazırlıyorsun ha? Kızın üstüne. Kızların yok. İldar Әмиров түгел мин, баянчы да түгел. Senin kemiklerini ansambırga değil, armaya almıyorlar. Bu Ankara sarıkların ise de kalmasın. Bulduksuz. Хәзер актерларыбызга сүз бирик. Артем, сез сөйләп, менә фикерегезне әйтсәгез иде, спектакльләрдә уйнау белән фильмда уйнау нәрсә белән сезнең өчен менә аермасы нинди булды? Һәм режиссер менә сез чәчемне агартылар дип әйтте, режиссер сезнең чәчегезне агартмадымы бит? Исәнмесез, хәерле көн. Барыгызга да режиссер минем чәчемне агартмады. Режиссер бик профессионал, мин моны чын күңелдән әйтәм, һәм бу бик зур уңыш дип әйтәм. Минем мондый зур кинода төшүм бу беренче татар киносында шундый зур масштабта беренче төшүм, һәм мин монда утырам, шундый теге Голливуд артистлары кебек тоела миңа, шундый кино төшерәләр дә, бөтен дөньяга тараталар да, аннан соң алардан шундый пресс-конференциялар ясыйлар. Шундый ощущение генә бу бик дулкынландыра да хәтта. Аннан соң кинода төшү һәм театрда төшү бу бик еш бирелә торган сорау. Әлбәттә, булар икесе икәй бер. Кинода син бер уйныйсың да һәм ул гомерлеккә кала. Бөтен театрда җыйган тәҗрибәңне кулланырга кирәк һәм бөтен режиссер әйткән сүзләрне тыңлап, аңлап, бөтенесен тырышканча кадәр әзрәк дубльдә ясарга кирәк. Чөнки кино төшерү ул вакытлы, ул аның шикләре бар. Театрда инде икенче әйбер. Аннан соң мин тагын әйтеп үтәсем килә, менә профессионал булган һәм профессионал булмаган артистлар дип сөйлиләр. Беләсезме, ул хәзер инде ничектер русча әйткәндә размыто все. Кайда профессионализм, а кайда не профессионализм. Шуңа күрә бу бердә мин моны начар дип әйтмим. Бу кинода ул күренми дә һәм сизелми дә. Аны чөнки матур итеп шул профессионал белән непрофессионал җирендәге җирен матур итеп теге сылап куярга кирәк күренмәсен өчен. Һәм ул бу кинода чынлапта ул күренми. Әлбәттә, теге ниндидер Гамлетларны уйнаган шикелле ниндидер образ куеп, нәрсәдер итеп ясап, иҗат итеп, теге еллар буе читкалар оештырып, әлбәттә, читкалар оештырдык, без имеешет оештырдык. Һәм бу миңа чынлапта чын профессионал эше дип шутлыйм. Булды бугай? Шәшең турында сөйлә, шәшең. Шәш менә бит һаман да үсми. Һаман да үсми. Юк, кыйлмады, Аллага шөкер. Без Ризда белән ул вакытта әйтеп китәсем килә, ул вакытта авылдайык, Әлмәттә төшергәндә без көн сайын 100 километр съемкага килеп йөрдек. Көн сайын 10 көн буе. Һәм бу безгә рәхәт булды. Чынлапта. Профессионал кешеләр белән эшләү, режиссер белән, артистлар белән
Ярар, үзем сөйлим инде. Э, В общем, Артем, значит, безнең фильм икегә бүлеп төшердек анда. Бер өлеш әлмәттә, августта и сентябрьдә икенче өлешен төшереп бетердек, калган сәхнәләрне. И менә Артем ялгыш икенче өлешенә съемкаларның чәчен кистереп килгән иде миннән сорамыйча гына. Һәм әгәр бик игътибарлы кешеләр Артемның прическасы чудесным образом то кыскара, то озына икәнен сизергә мөмкиннәр. Но бик игътибар белән карарга кирәк. Юк, ул алай булмады бит инде, Илшат. Син бөтенләй мине гаепләп калдырдың. Син әйттең, синең башыңа әйбер кидергә туры киләчәк диде. Азактан мин анда пляж булырга тиеш идем. Мин хәзер менә спорт итәргә мәҗбүр, синең белән бәхәсләшергә. Башка шундый мин анда азактан пляж, гомумән пляж мин армиягә китәләр. Шундый эластичный бик резинка кигертәләр башка. Һәм менә бу кырыйларын әзрәк кистергә куштылар. Кырыйларын мин инде кистердем инде мин аны нормально итеп. Теге кырыйларын. Ул артык киткән икән. Илшат мине күрде дә шул көнне съемкада бер жарты сәгать утырды. Инде аның җылыйсалары да килгәндер инде әзрәк. Ну, ул мине гафу итте. Әйме? Иттең бит. Дип уйлый Артем. Рәхмәт. Риза ханым, сезгә сорау, менә сез бит инде классик әсәрләрдә фильмда уйнагансыз, әмма менә халыкчан фильм дип әйтик инде. Нәрсәсе белән менә сезнең өчен нинди аермасы булды? Нәрсәсе күңелегезгә кирип калды? Алай классикада төшү белән бүгенге заман әсәрендә төшүнең әллә ни аермасы бар дип әйтмәс идем. Актер өчен билгеле Габдрахман Әбсәләмовтагы Гөлшәһидә бәлки үзен икенче төрлерәк тотадыр бүгенге көнгә костюмер кыз Айгөлгә караганда. Билгеле теге яисә бу образны чыгарганда, спектакль чыгарганда да, кинода тудырганда да башта бит инде казынасың, кем ул, профессиясе буенча кем, җырчымы ул, костюмерме ул, табибме ул. Менә шушы сорауларга инде үзең җавап биргәннән соң, аннан соң инде режиссер да сиңа юнәлеш биреп үзенең бурычларын куйганнан соң, әллә ни авырлыклар тумый кебек. Ләкин бу очракта әлбәттә режиссерның булуы кирәк. Театрда да, кинода да. Чөнки актер кеше ул көтүчесе булмаса, инде гади тел белән әйткәндә, ул югала торганрак адәм, бәлки кабатлана торганрак, менә шуңа күрә инде кабатланмас өчен режиссерның булуы мөһим дә. Без инде әлеге фильмга Артем белән очраклы гына килеп эләктек дисәк тә була, чөнки әлеге фильмның идеясы мин инде ишеткәнемчә Миләүшә Ләбибовныкы һәм шушы фильмда уйнаучы җырчы кызларыбызныкы. Алар инде алдан ук җыелышып, әйдәгез әле хатын-кызлар турында фильм төшерик дип җыелышкан булганнар. Башта, дөрес сөйлиме Миләүшә Ләбибовна? Башта кызлар гына булырга тиеш булган, җырчы кызлар гына. Аннан соң инде уйлашып, тукта монда профессионал артистлар да булырга тиеш дигән фикергә килеп, кастинг оештырып, без инде Артем белән кастинг аша шушы фильмга килеп кирдек. Җырчылар гаиләсенә дип әйтик, без анда менә Илшат әфәнде инде санап китте, без анда санаулы гына Рөстәм Гайзуллин, мин Артем һәм безнең театр артисты Зөлфия Вәлиева. Калганнары җырчы туташ ханымнар, бер-берсен инде 20 еллап белә торган. Ләкин без ничек? Әйе, бик җылы гына кабул иттеләр үзләренең әпипә гаиләләренә. Шуңа күрә әллә нинди авырлыклар туды, ниндидер аермасы бар дип әйтә алмыйм. Анасын минем әйтәсем килә, менә әйтеп бетермәдем. Монда режиссерның һәм операторларның бер-берсен 150% аңлауыннан да киноның күбәйеп тора. Күрәсезме, миңа беренче чиратта мин киноларны бик күп карыйм. Алар минем истә калмасалар да, ләкин мин бу киноның качествосына игътибар итәрем әле. Просто кадрның матурлыгына һәм кадрның төзелешенә һәм ул ничек төшерелгәненә һәм аның стилистикасы тотылуында. Ниндидер сикрүләр юк, ниндидер непонятный выходлар юк, непонятный каян килеп кергән кадрлар юк. Алар бөтенесе дөрес төшерелгән. Әлбәттә ниндидер аның теге минуслары була инде, ләкин бу очракта относительно миңа калса бу на уровне. Менә шулай дип әйтәсем килә минем. Рәхмәт. Сорауларыгызга күчик. Әйе. Беренче сорауым, хәзер инде бәлки санагансыздыр фильмның бюджеты ничек дип
әйтәсез. Анары безнең Илшатка, Марат Кәбировка, безнең менә шушы артистларга алар сораган кадәр гонорарлар түләндеме? Һәм менә бу безнең монда катнаучы попса все-таки алар үзләре акча сорадымы сездән, әллә үзләре түләдеме алар реклама форматында? Беркемгә дә түләмәде, әлбәттә артистлар монда сорамады да, без шулай сөйләштек, менә башта прокатка кадәр барып җитик әле, шуннан соң булыр. Ләкин бөтен җиһазлары әлбәттә иң беренче чиратта без әлбәттә аларны түләдек, анда камера, утлар, тавыш операторлары үзләренең аппаратурасы белән ансы бөтенесе нәкъ шул көндә үк түләнде. Һәм күп кеше белән хәзер без инде расчетта. Актерлар актерлар белән юк әле. Актерлар әле көтә. Менә прокат беткәч Алла бирсә. Прокаттан процент, шуның өчен мин менә тырышып йөрим, чтобы сез барып килдегез, карап. То есть сез, мәсәлән, жисагыз 1000 сум, барыгыз менә монда барып, 200 сумы миңа әлегә бугай договор буенча. Или 150 суммы. Илшат монда инде әйтеп бетерми, ул бер өлешен алды. Алдымы бит инде? Әйтергә кирәк бит инде. Нормально. Алганда мин беләм, журналистларны нәкъ менә шул акча, күпме акча кергән, күпме түләгәнме, юкмы, менә шул сорауларга сез инде тап. Сез һәр вакыт нәкъ менә шуның турында гына сорыйсыз. Менә сездән тора инде хәзер, әлбәттә сездән. Чөнки әгәр бу менә прокат булса, без бит инде хәзер зур кинотеатрлар белән дә килешү төзедек. Мәсәлән, Казанда Cinema 5 белән, Нижнекамскида аларның бер кинотеатрлары бар, Чаллыда. Шулай ук Cinema 5 һәм Мадагаскар. Аннары безнең кинәт кенә көтмәгәндә генә Симферопольдән шалтыратып сорадылар бу фильмны. Кинотеатр Родинада була, бу Алмаз Cinema, шелтәре. Башкортстанда Бишбүләк, Татышлы, Верхний Яркеево, Нижегородская область, Нижгарда, Сергачта була әлбәттә. Бу коммерция гына. Мин коммерческийларны әйтәм. Инде бу нәкъ менә төрле челтәрләр белән эшли торган кинотеатрлар. Инде безнең Татарстанда бөтен кинотеатрлар алды бу фильмны. Монда сез биргән битен прокатка китәләр алар әйме? Менә анда сезнең иҗади очрашулар булачакмы или пандемияга бәйле рәвештә ул очрашулар булмыймы артистлар белән? Аннары икенче әйбер сез монда Рәмис әйтте, непрофессионаллар дип. Монда непрофессионал, монда бер Тимаев күренә дә, алар бит инде башкалары җырчылыкка укыган кайберләре сирамны аларга артист осталыгы керә ишенде. Он кадәр бетермәгез инде папсалар дип. Беренче сорауга җавап бирәм. Күп кенә кинотеатрларны күрдегез. Анда әлбәттә кайбер җирдә очрашулар булырга мөмкин, ләкин менә без Менделеевск белән сөйләштек, Әлмәт белән сөйләштек, бүген генә хәбәр килде, юк, җимибез. Күп кенә районнарда хәзер менә шул пандемия дип тагын икенче дулкын дип ябалар һәм зур менә шундый чаралар үткәрмиләр. Шуңа күрә без инде хәзер саграк бу әйбер белән чыннан да сакланырга кирәк һәм кешеләрне сакларга кирәк. Әгәр инде кинотеатрга киләләр икән, бөтен кагыйдәләрне саклап, без бик шат булабыз. Фирдус Симаевка килгәндә, ул дөресен әйткәндә аптыратты шәхсән мине. Чөнки аның роле, менә по крайней мере, менә бу фильмда нәкъ үз урынына эләгеп, чыннан да комедийный образ тудыра торган булып, һәм төрлечә уйный алуы мине чыннан да аптыратты. То есть ул чыннан да профессионаллар белән бергә. Табигать сәләте бар бит әле җәмәгать. Табигатьтән бирелгән сәләт бар. Менә күп кенә кешенең шул энергия кирәк кешегә дә. Һәм энергетика бар ая. Элвин Фирдус Тимаев кебек һәм Элвин Грей кебек татар эстрадасының мәшһүр йолдызлары ул фильмны промоушен, реклама ясау, продвижениедә катнашачакмы, юкмы? Катнашачак. Үзләренең аккаунтларында дип ышанабыз әйе. Мин уйлыйм, монда
Фирдус белән сөйләшкәндә ул мәсәлән менә кызлар дигән җырны үзенең репертуарына алам дип әйтте. Бәлкем шул репертуарга керткәч тагын да күбрәк булыр игътибар бу фильмга. Әлегә белмим, концертлары барадыр, бармадым, күрмәдем. Алган микән ул җырны, юк микән? Аларга шарт итеп куелмаган идеме бу? И на мунды срок бирге кушканнар. Именно ждать ли новых совместных проектов от Милявша Туганова и Ильшата Рахимбая после ситуации с Алма-Чуар и прошла ли экспертиза нового казахстанского сценария этого фильма? Это тема следующей конференции, наверное. Җәмәгать, мин мәсәлән бик бәхетле кеше. Мин төрле командалар белән эшлим һәм бу юнәлештә кино өлкәсендә яшьләр белән дә, өлкән режиссерлар белән дә эшләгәнем бар. Мин мәсәлән Ильшат Рахимбайны һәр даим ярдәм итеп, менә без бергәләшеп Кыргызстанга барып кайтып, анда күрсәттек аның фильмнарын. 2 тапкыр Төркиягә бардык, 2 тапкыр Казахстанга бардык. Менә Сложный узор дигән фильм тоже бергәләшеп акча табып шуны эшләдек. Гөлзада апа Сафиуллин турында. Мин бик бәхетле һәм мин бик рәхмәтле менә шундый тәҗрибә булуына һәм Ходай тарафыннан шундый мөмкинчелек миңа бирелгәнендә мин бик бәхетле. Һәм мин киләчәктә дә төрле кеше белән эшләргә әзер. Экспертиза калганда, чыннан да бу экспертиза бар. Гильдия сценаристов Российской Федерации хат белән алар безгә җибәрделәр, әле килеп җитмәде. Мин Илшатка, ул миңа сорау бирде. Мин аңа әйттем, килүгә, сине чакырам да, син аны укыйсың. Менә шулай. Менә бу безнең теге Барыкинның киносы миллион сум җыйды. Менә сез күпме җыярга, күбрәк җыярга уйлыйсызмы теге? Һаман акчага киләләр булар. Белмим, җәмәгать. Әйдәгез, менә прокат биткәч тагын бер тапкыр күрешербез дә. Акчага киләли журналистның гаеплесе, сез бит үзегез әйттегез максат. Микрофонга пожалуйста. Ну, менә җыйгач, мин сезгә әйтермен күпме җыйганымны. Ярыймы? Хәзерге көннәрдә вазгыять башка бит әле. Күпме җыеласа ансы инде күз күрер, чөнки кинотеатрларны 100% тутырырга ярамый. Кеше идея куркып ята, шуңа күрә әзрәк авыррак вакытка туры килдек. Карагыз әле, менә конгресс татар аркылы продвижение какое-то будет или нет, во-первых. Во-вторых, безнең целая компания полпредств существует. Алар аркылы да, наверное, было бы здорово. Гарифтан бик зур рәхмәт, ул эш эшләнә. Без быелда, киләсе елга да Татарстан киносы көннәре белән йөрәчәкбез. Менә әле генә мин кайттым, күп кеше күргәндер, Новосибирскидан, анда күрсәттек. Әле генә Илшат кайтты Чебоксардан. Ул анда шул фильм белән конкурста катнашты, анда да күрсәттек. Хәзер әзерләнәбез. Чувашиядә Татарстан көннәре киносы 3-4 көн була, онсы да, әлбәттә, анда Пипеда булачак һәм башка фильмнарда. Киләсе елга безнең план бар. Чөнки январь, февраль, март, әгәр ситуация яхшы булса, без бөтен регионнарга йөришек без. Әлбәттә, полпредстволар, консуллар белән эшлибез һәм татар мәдәни җәмгыятьләре белән. Барысы белән дә элемтәдә. Рәхмәт сорагыз өчен. Ая. А в целом какая-то музыкальная линия единая идет или нет по фильму, и кто автор? Саундтрек. Ну, безнең төп композиторлар ул Юра Федоров һәм кем әле? Лейсан Закирова, җырларның аранжировканы саунд-продюсер буларак бүтән җырларны ясап чыкты Юра Федоров исемле безнең композиторыбыз, аранжировщигыбыз, ул Казаннан. Монда ниндидер теге музыкаль линия турында әйтәсез, теге башыннан, теге лейтмотив белән кабатланып, ниндидер саундтрекка күчеп китә торган, саундтректан җырга күчеп китә торган әлбәттә шундый линиялар бар. Алар уйланылган, теге мәсәлән безнең бар. Анда Артемның үз линиясе, алар Артем Ләризиданның, аларның мөнәсәбәтләре турында булган аерым саундтрек ул теге кушылып китә торган. Шундый моментлар бар, әмма ниндидер теге зур әсәр кебек язылган, анда теге опера кебек язылган әйбер түгел әлбәттә, беренче, икенче, өченчегә бүленә торган олай түгел. То есть бу айрым матур, яхшы треклар. Без белгән, безгә таныш булган һәм яңа
инде таныш булганнарын яңаша эшкәртеп, гомумән яңа төрле яңарышта аларны ишетеп була, бергә алар белән җырлап, бергә моңсуланып, бергә шатланып, һәм инде моңарчы ишетелмәгән ниндидер яңа җырлар да бар. Рәхмәт. Гомумән алганда 13 җыр бу фильмда. Аларның яртысы без белгән ретро җырлар һәм яртысы яңада язылган бу фильм махсус өчен, махсус бу фильм өчен. Әйе. Менә бу Илшатка инде беренче бу сорау. Төп тамашачыны кем булыр дип уйлыйсыз? Менә бу безнең попсага йөри торган тамашачы киләчәкме моны карарга? Әллә безнең ниндидер кино карый торган, спектакльләр карый торган тамашачы килер дип уйлыйсыңмы? Әлбәттә, бу фильмның максаты да шунда, һәм икенчедән ул шуңа юнәлтелеп төшерелде дә, һәм өченчедән, әгәр менә бу чыннан да бу җырчыларның концертларына йөри торган шул контингентны без кинотеатрларга чакырып китәртә алсак, бу миңа калса уңыш булачак, чөнки менә кешеләр карый ди концертлар, алар менә әзер филармониягә йөрергә, анда әллә ничәшәр тапкыр шул бер кешенең концертына, мәсәлән, анда билетларны 500-дән алып әйме. И инде кеше ничектер концертлардан туя башлады, и без аларга тәкъдим итәбез шундый яңа формат. Сез белгән йолдызлар, сез яраткан җырлар, әмма кино форматында. Һәм 500 түгел, 100-150 сумында гадәттә кинога була. Әлбәттә, бу тамашачылар, иң зур күләмдәге тамашачылар Татарстанда аларны чакыртып китереп була торган. Бу бит инде безнең теге шул Миләүшә Левин әйтеп китте, исбатлау өчен дә Татарстанда гомумән фильм, татар телендә булган фильм капларга мөмкин үзенең чыганакларын, һәм ул үзе яшәргә мөмкин. Бәлки теге икенче өлешен төшерер өчендә, икенче өлешен төшерер өчендә акча җырлык дәрәҗәдә бәлки ул шундый уңышка. Ләкин монда әйтергә кирәк, менә без хәзер тәкъдим итәбез, әле бик рәхәтләнеп, ашкынып тормыйлар әле татар телендә фильмны алырга. Менә бу зур кинотеатрлар, Шелтәрдә эшләгән кинотеатрлар, әйтик, Мәскәү белән, Екатеринбург белән эшли торган, анда Каро прокатлар, менә сез аларның бөтенесен беләсез. Алар бик ашкынмыйлар әле татар фильмны алырга. Мәсәлән, без Мулланы шулай чыгармакчы, безгә әйттеләр. Әгәр 200 миллион җыя аласыз икән, без алабыз сезнең фильмны. 200 миллион. Күз алдыгызга китерегез. Чөнки алар менә шул блокбастерларга әлбәттә инде карап, анда чыннан да күп акча җыела. Ләкин менә татар телендә фильмнарны әле безнең Татарстанда гына булса да әле каратырга кирәк, менә өйрәтергә кирәк кешеләрне. Безнең әле аудитория һаман да әле шул стереотип белән яши, Татарстанда татар телендә яхшы фильм булырга мөмкин түгел дип. Ул бик авыр процесс, чөнки күндерергә кирәк әле менә шул татар фильмнарын күрсәтеп, әле яхшы фильмнарны күрсәтеп кенә өйрәтергә була. Менә мин уйлыйм, бәлки менә бу ниндидер киртәне комедия белән, шуңа күрә без комедия дип әйттек, чөнки халыкка менә бүгенге көндә миңа калса комедия кирәк. Менә мин Новосибирскида тамашачылар белән карадым, шул кадәр менә җиңел карала, шул кадәр кайф күтәрелә. Менә бүгенге көндә кеше бит депрессиядә, менә социаль депрессия бүгенге көндә. Менә шундый кино кирәк. Чөнки ул ниндидер яктылык бирә. Яшәргә ниндидер омтылыш бирә. Мин уйлыйм, менә бу әпипә, әгәр шул максатка ирешә икән, бу бик яхшы була. Аны тамашачыга килгәндә, бу инде фильм для семейного просмотра дип атарга мөмкин моны, чөнки моны балалар да карый бик яратып, әбиләр дә карый, бабайлар да һәм урта буында яшьләр дә карый. Һәм аннан соң һәрбер артистның үзенең тамашачысы була. Театр артистымы ул, эстрада артистымы ул. Менә сез әйткәнчә, һәрбер артистның тамашачысы килә. Былтыр ук чыкты фильм. Былтыр шулай да пандемия башланганчы без әзрәк йөреп калдык. Шушы якын тирә районнарга йөргәләгән булды. Анда инде мөкиббән китәләр эстрада артистларының шулай фильмда уйнауларына. Алар инде тамашачы әйтә, инде без концерт караган кебек тә булды, спектакль караган кебек тә булды, кино караган кебек тә булдык дип. Без инде теге җырлар күп булгач концерт караган кебек, ләкин сезне әле эстрада артистларына әйтәләр, сезне әле актриса буларак та ачтык. Это такой проект дип бик эстрада артистларын аеруча бик яратып кабул итәләр әлеге фильмда.
Бу инде Мөршидә апаның нейне дә кагыла, теге эстрада артистларын попса дип атауга бик яхшы уйныйлар. Менә тамашачы үзе үк әйтеп тора, аларның нәкъ менә шушы актерлык осталыгын бик югары бәяли тамашачы. Но үпкәләп китүчеләр дә бик күп. Теге беренче тапкыр күрсәткәч, инде монда Казанда премьерадан соң да һәр вакыт залда бер-ике кеше табыла инде, алар басалар да ахырдан. Менә мин 400 километр килгән идем Фирдус Семаевны күрергә, ник алып килмәдегез аны, ник аны алып килмәдегез дип, шулай үпкәләп залдан чыгып китүчеләр дә бар, алар булгалар инде. Мен инде попсаларны әйтмәгән, киресенчә Рүзилә әйткәндән соң теге аларның да күбесе актер осталыгы укыган дип әйтмәкче. Минем икенче әйбер менә Миләүшә ханым, сез әйттегез, менә шундый җиңел әйберләр белән без кинотеатрларга тамашачыны җәлеп итмәкче булабыз дибме? Сез уйламыйсызмы? Юк, төрле фильмнар булырга тиеш. Менә без төрле фильмнар бит инде. Менә без төшергән фильмнарны гына алыгыз. Мулла ул нәрсә җиңелмени? Бик фәлсәфи әйбер. Байгал җиңелмени? Бик фәлсәфи әйбер. Ләкин музыкаль комедия әле юк иде кинематографта. Татарстанда әйтәм инде мин. Нигә аны эшләп карамаска? Бу эксперимент буларак, бу тәҗрибә буларак нәрсә килеп чыккан менә. Без хәзер генә күрәбез әле. 2 ел узгач кына бу әле формалашты. Шулай бит инде. Әле генә формалашты. Чөнки аның скиллары бик күп, аның әле төшерү бер әйбер, әле аны бит монтажлап, теге бөтен әйберен эшләп, эшкәртеп, менә шулай гына килеп чыккан әйбер. Анда күп кенә клип рәвешендә эшләнгән әйберләр. Ләкин бары мюзиклга тартмый инде. Барыбер менә шул музыкаль комедия килеп чыкты. Ләкин андый жанрда фильм әле юк бит. Ну әйтегез, юк бит инде. Әле бит башлыйбыз гына без. Мин мәсәлән бик рәхмәтле, чөнки курыкмыйча Илшат бу әйбергә алынган өчен. Чөнки моны бит әле куркырга да мөмкин иде. Юк, мин әйтик, шул артистлар, актерлар белән, җырчылар белән эшләмим һәм музыкаль комедия, мюзикл бик авыр жанр, аны әле алмаска да мөмкин. Ләкин егетләр алдылар һәм эшләделәр. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Сорауыгызны әйтеп бирегез. Биреп бетермәгән идем. Менә безнең битен телләр комитеты төзелдеме? Шул комитет белән сезнең уртак проектлар булачакмы, булмыймы? Шул турыда Бар бит инде безнең Милли мультфест, безнең проект бит инде. Милли мультфест, безнең проект бит инде. Анимация балалар кинофестивале була. Анда анимация, кыска метражлы фильмнар һәм компьютер уеннар. Менә шул проект белән без шул милли комиссия кирдек. Ну анда бит кинофильмга гомумән алганда, фильм төшергәндә акча бик күп кирәк җәмәгать. Сез аны аңларга тиешсез. Мәсәлән, шул ук Россия мәдәният министрлыгында дебютка 40 миллион бирәләр. 40 миллион акча дебютка бирәләр. Инде зур ниндидер авторлык киноларына 70-60-70 миллион. Фонд кино 150-250 миллион бирә. Шуңа күрә монда инде без региональ шул комиссияның эшенә әйдәгез берәр кино төшерик дип кирсәк тә, бу бит инде сез аңлыйсыз бит инде 20-25 миллион минимум булырга тиеш бу. Хәтта безнең Татарстанда төшерергә. Азрак булырга мөмкин дә түгел, чөнки ул кино, анда бик зур һәм катлаулы процесс. Минем тагы бер сорау. Мин менә Рахимбайны күрәм как интеллектуала и национального режиссера. Менә алдагы елда, значит, бик зур юбилейлар, ике кешегә безнең составляющих славу, собственно говоря, 135 лет Тукаю, гафу итегез инде урысча әйтәм. И ездил первому профессиональному этнографу, искусствоведу Фуату Валееву. Нет идеи как-то вот увековечить через киноискусство вот эти фигуры. Хоть вы комедию здесь создали, но мне кажется, очень удалось бы вот такие вещи вам, Рахимбай. Рахмет. Рахмет, идея өчен уйлашырбыз, әлегә моның турында уйлаган юк иде. Уйлап карарга кирәк. Рузилә әйтсәң, пожалуйста.
Тагын шушы попса темасына элек менә Барс медиа фильмнар төшереп йөргән әтәшле, иртәме әтәш, сез иртәме нәрсәләрдер анда эвләр булган иде. Ләкин шул ук попса артистлары төшеп йөрде анда, ләкин ул белмим уңыш китердеме аларга, юкмы, һәр хәлдә ул проект дәвам итмәде. Сез шушы фильмнарның ниндидер уңышын, уңышсызлыгын өйрәндегезме моны эшләр алдыннан? Һәм шу сорауның дәвам тагын икенче бер сорау шушы тема дәвам итеп. Менә шушы проектның тагын дәвамы булсын өчен сез прокаттан күп акча җыеп алырга тиеш. Күп акча җыеп алсагыз, сез бу проектның дәвамын эшләргә тотынасыз. Миләүшә Ләбибовна, сезгә. Дәвамы кирәк микән? Белмим, әлегә. Конечно, кирәк. Кирәк микән? Кирәк булса, аны барыбер 10 миллион кирәк инде моңа. Аз булса да. Ләкин менә Альфред әйтте, син әйттеңме? Син әйттең бугай, Водяная 1 миллион җыйды дип. Әле ул вакытта пандемия юк иде. Так что прокаттан җыеп булмый, җәмәгать. Анысы точно, менә 100% әйтәм. Прокаттан ул акчаны җыеп булмый. Менә теге Барс медиа төшергән фильмнар турында сорау булган. Барс медиа төшерелгән, ул бит инде кино түгел. Ул менә сез аңлагыз, 2 юнәлештә эшләргә була. Беренче юнәлеш телевидение өчен. Менә мин күп еллар телевидениедә эшләп, без анда ел сайын чыгарадык телевизион фильм. Телевизион фильм белән нәфис фильм арасында аерма бик зур. Телевидение өчен төшерелгән фильмнар, алар әлбәттә ул кадәр бюджет сорамый. Анда менә без акча чәкләрне дә ничә миллионга төшерү беренче елны. Анда 10 серия булды. 10 серияны 9 миллион чамасы булды. 10 серия фильм. Барс медианың күп акча шул фильмнарга кулланганын белмим. Күпме анда ничә сум торган микән ул фильмнар, ләкин алар аны прокат өчен ясамадылар. Кинотеатрларда ул фильмнар булмады. Бары тик кассета буларак кына сатылды. Бу сорауны миңа калса Барс медиа компанияга бирергә кирәк. Күпме акча эшләгәннәр, ничек эшләгәннәр? Аларның бит контракт иде җырчылар белән. Аларны теләсәләр кинода төшерәләр, теләсәләр җырлаталар, теләсәләр эшләтәләр, анда банкетта идән юдырталар. То есть алар шундыйрак мөнәсәбәтләрдә иде. Шуның өчен просто планга кертелгән сериаллар, шундый интернет өчен, телевидениега бәлки сатырга дип. Ну, да, шундый кызыклы дәрәҗәдәге фильмнар нигә? Алар үзләренчә ниндидер нигез салганнар, кайчандыр ничектер нәрсәгәдер. Шуның өчен анда бит безнең менә Дилә Нигъматуллинаның төшкән бер 5 кенә сериалы бардыр. Әлбәттә, аның ул сериалларда алган дәрәҗәсе безнең фильмга плюс кына булды. Актер ягыннан алган дәрәҗәсе дип әйтәм мин. Барды үз урынында. Халил Шамиль, Татаринформ. Вот если немного пофантазировать, и представьте, у вас очень много денег. Вам дают деньги на проект, вот именно этот. Вы бы иначе бы его сняли, или что бы дополнили, или вот как бы сняли? Я хотел бы понять просто природу, насколько нужны деньги или не деньги, чтобы снять хороший фильм. Ну, вопрос на русском, отвечаю на русском. Понимаете, качество фильма зависит от качества оборудования, которое мы применяем на съемках. Правильно? Это первое. То есть одно дело, если вы снимаете на очень хорошую камеру, естественно, аренда этой камеры будет... Когда много денег, значит, и оборудование уже хорошее. Ну, естественно, в первую очередь это будет оборудование. Потому что у нас была ситуация, когда нам пришлось спецификацию, которую оператор, чтобы снять хорошую картинку, представил. У нас была ситуация, что мы должны были ее что делать? Секвестировать. Потому что на все это, что хочет оператор и режиссер, денег не хватало. Понятно, что мы должны были сделать в минимальные бюджеты максимальный результат. Понятно, что это тяжело, очень тяжело. И здесь как раз-таки задача, чтобы не пострадало качество. Многие режиссеры работают еще так, ну, на посте, на постпродакшн там добьем. Это не очень правильно. Конечно, нужно изначально сразу думать о том, какая картинка на съемках будет. Вот если будет много денег, в первую очередь надо делать качественную картинку за счет хорошего оборудования.
Да, все верно. Но, естественно, как бы это вопрос о специалистах, которые могут быть на площадке. То есть, если у тебя, грубо говоря, есть определенный бюджет там на художника или оператора, ты можешь пригласить оператора, который снимал, например, один короткометражный фильм какого-нибудь студента. Если у тебя есть возможность, ты можешь пригласить оператора, который снимал там «Легенду номер 17». Ну, то есть это просто вопрос цены на самом деле. То же самое про сценарий можно сказать. Можно заказать сценарий в Москве, он будет стоить минимум 3 миллиона рублей. То, что мы можем позволить себе на съемке всего фильма. А если обходимся другими возможными вариантами, тогда будет это значительно меньше. Ну и, естественно, вопрос предпродакшена, когда у тебя есть возможность всю команду не только на съемочных сменах как бы брать, грубо говоря, в аренду, да, а ты собираешь всю команду за месяц, за 2 месяца до съемок, и вы занимаетесь эти 2 месяца только фильмами, чем другим. Это и там репетиции, это полностью продумывание каких-то камерных ходов, это продумывание художественной стилистики. Это все, конечно же, влияет вот на сами съемки. И очень важный момент, естественно, это на что можно потратить деньги, это на рекламу. Вот сейчас чем мы занимаемся, вот мы собрались, сейчас пытаемся это все рекламировать. А хотя, если бы у нас были деньги, там все телевидение, все радио, весь Инстаграм уже сочился бы таргетированной рекламой, и у всех там это выскальзывало, что все, первая музыкальная комедия, и там были бы там совсем там иные материалы, по городу висели бы баннеры как бы с рекламой. И причем схема интересная, что когда у тебя ты тратишь там определенное количество денег на рекламу, а это достигает практически 100% от бюджета фильма. То есть ты, если за 20 миллионов снял фильм и 20 миллионов потратил на рекламу, общий бюджет 40 миллионов позволяет тебе все это перекрыть. То есть если ты не потратил столько денег на рекламу, шансы того, что ты бюджет перекроешь, у тебя уменьшается. То есть реклама очень важная, немаловажная вещь, на которую у нас вот денег нет. Вы как режиссер довольны результатом? Я думаю, мы сделали все, чтобы мы сами, то есть в команде, остались довольны. Естественно, как авторы проекта, нам всегда хочется больше. Больше съемочных смен, больше там декораций, больше танцев, больше всего. Но, естественно, это все всегда вопрос упирается в деньги. И когда нет какого-то источника, который просто это может спонсировать бесконечно, то есть мы эту ситуацию, конечно же, понимаем, и что это эксперимент, на который мы решились, мы энергетически и сами изнутри старались выжить максимум, чтобы мы сами остались довольны. Это был самый, наверное, важный, там, может быть, неофициально договоренный момент. То есть мы делали этот фильм с Милешей Лябиевной, возможно, потому что мы не позволили бы себе внутри сделать то, чем мы остались бы недовольны. Рахмат. Лейсан Кадырова, Казан Фест. Сұрауын кімге адресларға да білмеймін. Икеу бола. Узған ел бірінші тапқыр қарадық біз бұл фильмні. Дұрыс бет августта. Не Татарстанского кино еді ғой. Ол уақытта тамашашылар бізде бірнеше киноляп таптығанда. Бұлар алар үшін хатта монтажер, звукорежиссер да ғафу үтінділер. Міне премьераға хәтлі бұл недочетларны бітірдіңіз ме? Һәм ғұммен фильм не қадар өзгерді біз қарағаннан соң. Һәм сразу икенче сұрау, шул қараған уақытта айтылған еді, фильмнің премьерасы уже шул узған елның ноябрында булырга тиеш еді деп. Ни өчен шулай сузылды бұл? Рахмет. Бірінші сұрауға жауап бергенде бұл фильм теге злосчастный августтан соң сіз танымаслық етіп өзгерді әлбәтте. Чөнки ул фильмның черновой варианты иде. Гомумән черновой, то есть анда тавыш юк, анда кадрлар юк, анда
Шундай, ну просто шундай шартлар булды, чтобы теге әйтәм бит, менә рекламага акча җитмәгәч, без ниндидер шундай адымнарга барырга мәҗбүр булдык. То есть ул вакыттан фильм турында сөйли башлау ниндидер дәрәҗәдә ул теге реклама ролендә үзенә алды. Шуның өчен без ул вакытны күрсәттек. Чыннан да теге корбан иттек инде ул залда утырган ничә 100 кеше утырды монда. Корбан калдылар, гафу үтенәбез. Чыннан да әгәр кемнеңдер психикасына бик каты йогынты ясаган булса, чөнки мин үзем булмадым анда, мин үзем түзмәгән булыр идем. Оннан соң бик каты үзгәрде, әлбәттә фильм ясалып бетте. Һәм инде декабрьдә, шул елның декабрендә ул инде тавыш ясалып, буялып фильм финаль монтаж белән, финаль варианттагы җырлар белән гомумән ясалып бетте. Һәм ул чыннан да икенче төрле фильм, сез караган түгел. Менә бу булган хәлендә бит ул вакытны узган ел ноябрьне буласы премьера иде бу. Или мин бу тап нисәдер Әйе, шул син бутыйсың, җаным. Фильм әзер булгач кына прокатка чыга. Менә хәзер әзер чыга. Әзер булмады әле ноябрьдә. Юк, теге елны просто декабрьдә премьера булды закрытый. Әле прокатное удостоверение алу турында вакытта сүз башланган иде генә. Но ябык показ теге команда өчен һәм ниндидер чара кысаларында гына күрсәтелде ул ябык показ. Әмма хәзер инде прокат удостоверениесе бар, официаль прокатка чыга ул. Рәхмәт. Бармы сорауларыгыз? Сорауларыгыз булмаса, төгәллибез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт барыгызга.